Был адналар районда гаилеләргә арналган байрам чаралары дәвам итте. Шуларның береһе хакында хәбәрсебез Раушания Рәхимова репортажы. Баймакта 3 ел рәттән Өмет клубы эшләп килә. Ул етем, караусыз калган балаларны гаиләгә алган мәрхәмәтле кешеләрне берләштерә. Ошо көндәрдә Баймак калаһында етем, караусыз калган балаларны алган гаиләләр арасында гаилә елына арнап баланы тәрбиягә алучы иң яхшы гаилә конкурсы үтте. Бұл конкурстың мақсаты біздің районда нинди акыллы, матур, творческий семьяларды күрәтү. Bunday конкурс киләһе елда ла үткәрергә уйлыйм. Гаиләләр күбрәк катнашсын. Баланың дөньяга килүен һәр әсә көтөп ала. Яңы туган сабый өйгә ямь өстәй, гаиләне тагы ныграк берләштерә. Әмма үз ата-әсәһенә кирәк булмагандар да, социаль етем балалар да итерлек. Ошо караусыз калган, бәләкәй генә иңдәренә язмыштың авыр һынауҙарын һалган балаларны үз канатына, курсыуы астына алган гаиләләр дә бик күп. Был гаиләләр бала менән бергә үз өстәренә тагы ла бик күп яуаплылыкта алалар. Иптәшем гаиләһендә берәү генә, минең 2 дустым бар, берәү мәрхүм булып калды. Шул теге борындан кеше нәмә итендә күмәк бала тәрбияләгәннәр. Мин үзем гел шуга кызыга торгайным. Шу бәләкәй сактагы хыялым тормышка ашкандыр дип уйлыйм. 22 кеше бетәбез. Һәрберебезнең туган көн, һәрберебез үткәрәбез. Матур итеп торып котлайдар, уже безнең өйрәнеп үткәндәр. Яңа елда нидәр байрамдар күп. Эштелә без бергә эшләйбез. Малайларның берәүе быелгы еллыкта бешәнлеге сапты, тракторда үдерне. Был сарала күптәргә өлгө итеп куйырлык гаиләләр катнашты. Яньегет авылынан 10 баланы алып тәрбияләүче Карабаевтар, Хакмар авылынан Мәһәдиевтар, Түбә авылынан Юламановтар 4 ир балага гаилә йылыһын бирә. Таһир авылында яшәүче Байракаевтар гаиләһе кыз балаларны тәрбиягә алып, уларны милли рухта тәрбияләй. Опекала торган балалар безнең 20, гаиләгә алган балаларда 81 гаилә. Шуңа бер балаларды без ситкә менә тырышмайбыз ибәрәгә. Шуңа күрә гаиләләргә урнаштырырга тырышабыз. Һәрбер бала гаиләлә тәрбияләнергә тиеш. Һәр бала гаилә бәхетенә, ата-әсә назына лайык. Яңы гаиләлә улар бердәмлеккә, бер-береңә карата игътибар, ихтирамга, туганлык хисләрен кадерләргә өйрәнә. Башкортстанда балаларны тәрбиягә алучы гаиләләр арта бара. Уларга ысын шәхес булып формалашуына, һаулыгына, белем алуына юнәлтелгән саралар оештырылып тора. Ысынлап та, ниндәй генә язмышка дусар булһа ла, һәркем, бигрәк тә балалар, йәмгыятьтә үз урынын табырга тиеш. Раушания Рәхимова, Рим Янтурин, яңалыктар.